Азнакай кунаклар кабул итте. Җирлегебездә ЗАГС органнары җитәкчеләренең республика күчмә утырышы узды. Аны район башлыгы Марсель Шайдуллин һәм министрлар кабинетының ЗАГС идарәсе начальнигы Гөлшат Нигъмәтуллин ачтылар. Культурных и просветительских центров сохраняете и оберегаете народные традиции. Отдельные слова благодарности хочу выразить ветеранам службы. Наш отдел ЗАГС активно взаимодействует с общественными организациями и со всеми предприятиями и учреждениями нашего района. В своем ежегодном послании Государственному совету Рустам Нургалиевич призвал обеспечить широкую трансляцию традиционных семейных ценностей, позитивного жизненного опыта, больших, крепких семей. Обратить особое внимание на ситуацию с разводами, прежде всего в семьях, где воспитываются дети. Кунакларыбыз Азнакайдан алган кичерешләре белән дә уртаклашты. Я присутствую первый раз в городе Азнакаево, впечатляет своими особенностями, красивыми зданиями. Желаю, чтобы этот ЗАГС процветал, чтобы здесь соединялись много любящих сердец и регистрировались рождение детей. Bu bek matur şara. Biz onu bek kötüp aldık. Bu birinci güne şara түгел bizning Aznakay rayoni üçün rayonumuz bizim bek konakçıl. ЗАГС хезмәткәрләренең төп эшенә анализ ясау һәм әлбәттә инде иң бүгенге көндә иң кирәкле һәм иң олы мәсьәләләрнең берсе булган бу гаиләнең ныклыгы мәсьәләсе. Без бүгенге көндә күтәрдек. Шушы сорауга инде эшлекле җаваплар бара. Являемся проводниками этой работы. Она направлена на повышение института семьи, материнства, детства, укрепление семейных ценностей. Утырышта катнашучылар балаларыбызның патриотик рухтагы чыгышларын карады. Җиңү паркындагы билгесез солдат һәйкәленә чәчәк бәйләмнәре салдылар. Районыбызда яшәүче төрле милләт халыкларының гореф-гадәтләре, матур йолалары кадерләп саклана. Мәдәният хезмәткәрләре һәм үзешчәннәребез бәян иткән татар туй йолалары, күргәзмә тамашалар кунаклар күңеленә хуш килде. Алар үзләренә биредә күп кенә файдалы үрнәк өлгеләр дә алгандыр. Чишмәгә барганда да